Assalamu алейкум, хөрмәтле Мәйдан каналын караучы тамашачылар. Эфирда лайыклы хит тапшыру һәм аның алып баручысы мин Илгәрәй. Бүген сезне лайыклы хитның май айы катнашучылары белән танышу һәм кайберләре белән хәтта шәп әңгәмәләр көтә. Истигезгә төшерәм, яраткан җырыгыз өчен Мәйдан.тв сайтына кереп, тавыш бирегез. Тавышлар көн сайын кабул ителә. Без исә башлыйбыз. Хөрмәтле дуслар, бездә кунак, ул да булса автор башкаручы Айгөл Закирҗанова үзе. Сәлам Айгөл. Сәлам Илгәрәй. Ничек кәефләр синең? Кәефләр Аллага шөкер. Исән сагына килеп җиттем. Менә бит, ни хәят шулай бит. Менә тагын очрашулар насыйп булды синең белән. Әле кайчан без күрешкәнек соңгы тапкыр? Теге айдамы? Теге айда. Менә Айгөл, әйдә әле иҗатың турында сөйләшеп алыйк. Яңа клиплар, яңа җырлар, гомумән бүгенге көндә нинди эшләр белән син мәшгуль иҗатка кагылышлы? Яңа җырлар иҗат итәбез. Венера Мәхмүтованың күбрәк сүзләренә, көенә иҗат ителгән җырлар булачак репертуарымда. Клиплар төшерү Алла бирсә, сезнең менә бу интервьюларга чакырып торасыз. Аллага шөкер, рәхмәт бик зур Мәйдан каналына бит шушы интервьюларга килү, хит-парадларда катнашу. Алла бирсә әлгә менә шундый планнар. Менә бит дуслар, тиздән Алла бирсә яңа җырлар, яңа клиплар без күрәчәкбез, ишетәчәкбез, шулай бит. Менә соңгы вакытта Инстаграмда төрле фикерләрең белән уртаклаша башладың. Менә шушы фикерләр турында да әйтеп булсаң, гомумән нинди фикерләр турында син аны сөйлисең күбрәк? Нәрсәгә кагылышлы? Җырларгамы, көйләргәме, яисә яшьләргә син күбрәк этәргеч бирәсеңме син? Менә алар турында әйтеп китә аласыңмы син? Әйе, күбесенчә бит инде шул бәхетсез мәхәббәт турында җырлыйсың дияләр дә, мине күбрәк бәхетсез дип уйлап куялар. Икән, бу бит инде җырларда җырланса да, клипларда булса да, андый темалар, ул тема минем күңелемә якын Илгәрәй. Дөресен әйткәндә, без бит актерлар, шулай бит. Без актерлар. Без актерлар һәм без төрле рольләр башкарабыз бу тормышта. Шуңа күрә бу үземнең язмаларым белән бик яратып уртаклашам. Ялгыз булмасын әле диеп, бәхетсез булмасын әле бу диеп, теге көнләшеп утыручыларга менә мин бәхетле диеп үземне исбат итәсем килә дип әйтикме соң? Афәрин Айгөл. Менә китап киләчәктә барыбер бит инде һәрбер җырчының яисә теге танылган шәхеснең үзе турында бер китап язу. Менә син әгәр дә китап язырга тотынсаң, нинди сүзләр белән син аны башлап җибәрер идең? Күңелемнең хатирәләр сандыгында дип әйтик инде, балачак хатирәләре күбрәк урын алган. Балачагым сукмагы дип атасам да булыр иде инде бу китапны, бит чөнки бик матур мизгилләр сакланып калган. Шушы турында языр идем. Ой, бик зур рәхмәт Айгөл. Чыннан да бик җылы матур әңгәмә булды, кыска гына булса да, ләкин син сорауларга тулы җавап бирдең. Киләчәктә Алла бирсә, сине көтеп калабыз. Лайыклы хит тапшыруда яңа җырлар белән, яңа композициялар белән сиңа уңышлар телибез һәм син дә әйтәле, үз теләкләреңне әйтеп булсаң, мәйданларга. Мәйданлылар, Мәйдан каналын карагыз, безнең өчен, без җырчылар өчен тавышлар бирегез. Хит-парадта Алла бирсә тагын башка айларда да катнашу насыйп булсын, килергә насыйп булсын сезгә. Бәхет, шатлык, исәнлек, саулык барыгызга да. Бирбишне. Молодец. Хәзер клип дуслар. Сабый чакта белмәсә дә барсын, үсә төшкәч юлың сырады. Әти кая, нигә кайтмый диеп, кулларыма ятып елады. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назлы әти кулларым. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назлы әти кулларым. Буйга җитеп килә, бәхетләрен сорыйм Худайдан. Бар гомремне улым сиңа бирәм, күп газаплар күрдең бу айда. Мәхрүм иттең,
безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларың. Кечкенедән белми үсте улың, әти назын, әти кулларын. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларың. Кечкенедән белми үсте улың, әти назын, әти кулларын. Сулар кебек искә төшәр кылган ялгышлар. Бала хакын хөрмәт итмәгәнлегә аергандыр безне язмышлар. Сабыемның яннарында һәр чак терәк булды әби бабасы. Әти белән әнигә гомергә рәхмәт әйтеп кенә торасы. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярны тапты юлларың. Кечкенәдән белми үсте улың, әти назын, әти кулларын. Кечкенәдән белми үсте улың, әти назын, әти кулларын. Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновлар гаиләләре белән ураза тота дуслар. Бер көнне алар ифтарга мәдрәсәгә барган. Баксаң, Рамил әлеге мәдрәсәдә укыган, аннан соң шунда генераль директор вазифасында эшләгән икән дуслар. Мәдрәсә Рамилнең икенче өе ди Рамилә. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын, дусларым. Сихрләде серле күзләре, Колагымда ишетелә назлы сүзләрең. Мин бәхетле синең белән бергә чагымда. Гөмерлеккә булшы янымда. Икәү тормыш юлларыннан барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып баласы ирек. Икәү тормыш юлларыннан барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып баласы ирек. Синең янда күңелкәем мәхәббәт сизәр. Йөрәккәем, сине тибәр. Bir қолыңны әйдә җаным, атлый гел бергә. Минем генә сөйгән ярым, булшы гомергә. Икәү тормыш юлларыннан барасы ирек. Гөмерлеккә ярымы булып баласы ирек. Икәү тормыш юлларыннан барасы ирек.
баласы ирен. Вәли Фәзлиәхметов спорт белән бик нык тату икән, дуслар. Иртәнге фитнес көн буена яхшы кәеф бирә. Мин моны 100% беләм һәм тыям, ди җырчы. Афәрин, Вәли. Ничек диләр әле бездә? Сәламәттән дә сәламәт акыл. Син тугышта әткәнгән, ак яулык бүләк иткән, беренче елмаюыңда шунда ук булган икән. Бәләкәйдән өйрәткәннәр фикерләргә, уйларга, күз тимәсен, субханалла, иманлысың шуңарга. Бала булсаң син асылы таш, үсеп җиткәч зур байлык. Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып, булмый табып. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә, яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә, яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Курыкмыйсың бер нидән дә, Аллаһтан гына куркып. Балкы әле бар дөньяга, исламның нуры булып. Ирең үзлеп сөя сине, куйныңда күпме бала. Син бит якты җир йөзендә, иң бәхетле ана. Бала булсаң син асылы таш, үсеп җиткәч зур байлык. Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып, булмый табып. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә, яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә, яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Иманың бер көлеп тора һәр кигән киемеңнән. Бар мөселманнар ярата син өчен күңеленнән. Патшаларда, дәрвишләрдә башы я синең алда. Шын мөселман кызыгына бәхетле була ала. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә, яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә, яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә.
Регина Нур татар эстрадасы өчен яңа исем дуслар. Ни өчен Нур дигән сорау сездә дә барлыкка килгәндер, шулай бит, Нур Регинаның сәхнә фамилиясе. Иҗатын белән бөтен дөньяга Нур сибәсем килә дип аңлатты безгә җырчы. Уңышлар сиңа, Регина. Хәзер клипка күчәбез. Тырып карадың күзләремә, хәлләрең ничек дип сорадың. Утлар салдың минем йөрәгемә, мәхәббәт учагын яндырдың. Утлар салдың минем йөрәгемә, мәхәббәт учагын яндырдың. Җылы карашларың, елмаюлы якты йөзләрең, күз алдымда хәзер дәле, синең күзләреңнең нурлыгы. Күз алдымда хәзер дәле, синең күзләреңнең нурлыгы. Серле күзләр, Серле күзләр, серле күзләр. Серле күзләр, серле күзләр, серле күзләр. Очрашырбыз әле Ходай бирсә, ышанам мин күңелем көтә. Бәйләнсә язмыш юлларыбыз, без буларбыз ышанам бергә. Бәйләнсә язмыш юлларыбыз, без буларбыз ышанам бергә. Без буларбыз ышанам бергә. Без буларбыз ышанам бергә. Яшь әни Альбина Абрамова бәби карау белән мәшгуль дуслар. Альбина моннан 2 атна элек әни булды дуслар. Җырчы кызына Гөлсирин дигән матур исем кушкан. Сәламәт булсыннар бер үк я Раббым. Шын күңелдән котлап, клипка күчәбез. Yürəgimdə süyü yolqını,
Кайнар мәхәббәтне йөрәгемдә мәңге саклармын. Газаплы сөюгә түзәр өчен сабырлыклар кайдан табасың? Тән ярасы бит ул тиз төзәлә, тик төзәлми йөрәк ярасы. Язылгандыр минем язмышыма, сагыш утларында янарга. Һәр көн саен синнән хәбәр көтәм, назлы җилләр тәрәс какканда. Син бит минем шытып йөрәгемдә, чәчәк атым сихри гөл булып. Бер аңларсың минем хисләремне, ул чагында инде соң булып. Бер аңларсың минем хисләремне, ул чагында инде соң Хөрмәтле дуслар, бездә бүген лайыклы хитта кунак бар. Ул безнең Арысланы үзе дип матур итеп игълан итә гәрәйме бит Арысланы. Сәлам. Сәлам Илгәрәй. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Ничек кәефләр, хәлләр ничек? Аллага шөкер, барысы да әйбәт. Әйдәле менә иҗатка кагылышлы сорау бирим әле. Мин ишеттем, син безгә яңа клип алып килдең дип. Без аны Алла бирсә берничә мизгелдән күрәчәкбез. Соңгы звонок турында эшләй бит. Әйе, нәкъ шулай. Әле менә эшләп кенә бетердек ул клипны. Бик зур күләмле эш булды инде, бик күп катнашучылар булды. Менә Адамнар мәктәбенең укучылары, укытучылары һәм биючеләр Ювента клубыннан катнаштылар. Эй, балалар шатлангандыр инде камера Әйе, күргәч. әйе. Инде Бик шатланды. сорыйлардыр инде, каян күреп була, кайчан чыга инде бу клип дип аптыратып та бетергәннәр дәшлай бит. Мин барысына да Майдан каналын карагыз дидем. Менә бит. Алла бирсә, беренче мизгелдән күрәчәксез, хөрмәтле балалар, әтиәниләр бигрәк тә. Гомумән бу клипны төшергәндә авыр булганды, шулай бит. Чөнки массовка күп булган дип Әйе. ишеттем. Балалар, гомумән мәктәпкә битәр барган килеп кая клип төшерим әле дип әйтеп булмый. Беләсеңме, ничектер Ходай булышкандыр инде, бөтенесе бик теге майланган кебек беренче көнне бардым. Менә икенче көнне үземнең съемкалардан да теге техник проблемалар башланды инде. Берсе, икенчесе, өченчесе. Шулай. Ләкин йөреп чыгып эшләп бетердек инде. Әйе. Ничә көн төшерелде бу клип? 2 көн Ике дәверендә. көн. Әйе. Ну, миңа калса 2 көн бу яхшы күренеш. Әйе. Әйе. Инде яраткан җырчыларга да килгәндә кемнәрне тыңлыйсың, кемнәр белән дуэт җырлар идең гомумән? Кем синең өчен популяр? Дөресен әйткәндә, мин күбрәк инде ретро җырларны тыңлыйм. Менә бигрәк яратам Әлфия апа Залованың манерасын, яшь чактагы аның тавышын, җырларын. Халык җырчыларыннан инде халык дип халык та түгел инде. Менә Идрис Газиев бик ошый аның тавышы, халык җырларын башкаруы. Дуэтны белмим, уйлап карарга кирәк. Бәлки синең белән. Кем Теге вакытта сөйләшкән Әйе, иде. кем белгән, бәлки Әйе. тиздән, Алла бирса, яңа бер дуэт бәйдә булачак, анысын күз күрер, барысы да Ходай кулында, һәм безнең теләкләр дә шулай бит. Әйе. Инстаграмга да кагылышлы берничә сорау, ни дәрәҗәдә актив алып барасың? Гомумән син актив алып барырга тырышасыңмы ул Инстаграмны? Тырышам, вакыт җиткәнчә инде. Бик актив дип әйтә алмыйм үземне. Иң мөһиме яңалыкларыңны урнаштырып барсаң, шул инде, шулай бит. Иҗатка кагылышлы. Иҗатка кагылышлы, әйе. Мәйдан каналын караучыларга һәм синең клип өчен лайклар җибәрүчеләргә, тамашачыларга теләкләреңне әйтеп җибәрсәк.
Майданга рәхмәт әйтәм, чөнки менә бу премьера лайыклы хит өчен. Һәм шулай ук инде тамашачыларга зур рәхмәтен әйтәсем килә. Үткән айда минем йөрәк тигән җыр бит инде менә лайыклы хитта булды. Бик күп тавышлар бирделәр. Зур рәхмәт дусларым. Соңгы звонок җырына да тавышларыгызны көтеп калам. Хәзер клип дуслар, әйдәгез әлеге премьераны бергәләп, күзәтеп, карап алыйк һәм шулай ук лайкларны жәлләмик. Килештекме? Бирбишне. Ова! Шоу баса алмый, соңгы звонок тавышы. Һәр көн сине күрә алу, бәхет иде классташым. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Звонок, ник бераз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Көндә иртән сине көттем, алдан килеп дәрескә. Юкса навык башлый идем, мин сине тәнәфестә. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Uzun tənəffüs şikəlli, ayırılğan yıllarım. Başlanır da yana dəris, kilibsən күп yılmayıb. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Дуслар, сез менә сөйгәнегезгә ничек эндәшәсез? Нинди матур сүзләр әйтәсез, Менә Азат Фазлыев алсуына җимеш дип әйтә икән. Бездә куянкай, песикә ише запарк юк. Мин җимеш дим, алсу миңа Азат ди җырчы. Бер чыл Азат,
Яшелчә җимеш булганчы азат булып калсын. Яме. Матур сүзләр әйтә белмимен мин. Зинһар өчен гаеп итә күрмә. Хисләремне җырларыма салып, аңлатамын тик үземчә генә сиңа. Сөйләрем сиңа гына сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Сиңа, сөйләрем сиңа гына сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Күңелемә канат куя белдең, гашык итеп мине үзеңә син. Күзләр генә тия күрмәсеннәр, фәрештәләр булып күренәсең сиңа. Сөйләрем сиңа гына сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Сиңа, сөйләрем сиңа гына сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Туймас идем сине сөюләрдән, яшәсәм дә ике мәртәбәлә. Бар микән ул дөнья йөзләрендә, безне кебек матур яшәгәннәр. Сиңа, сөюләрем сиңа гына сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Сиңа, сөюләрем сиңа гына сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Сиңа, сөюләрем сиңа гына сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Багышлыймын гомеремне сиңа. Ленара Батталова белән Марат Галимов «Җырым бул син» клибын Африкада төшергән икән, дуслар. Клип төшерү эшенә шунда яшәүче татар егете Артурны чакырганнар. Бик эссе булды, һава температурасы хәтта 42 градуска кадәр җитте, Ленара. Әйдәгез әле, Ленара белән Маратка ияреп, җылы якларга барып кайтыйк әле. Сибеп бизәр иде, юлга гөлләр төзәр иде. Хисләремне мине
қалсам Бәхеттәмен белер идем, сөю назга төрер идем, яннарымда минем, азга гына калсаң, Жарым бул син, моңым бул син, бары миңа дигән ярты җаным, алсу таңым, сине ятка бирмәм. минем дә бит күңел синдә, йөрәк шыгар булып тибә, канатланып йөрим, күрсәм сине читтән. Хаялымны шын итүчем, тормышымны жыр итүчем, язым бул син китмә, китмә кал син иркәм. Жарым бул син, моңым бул син, бары миңа дигән ярты җаным, алсу таңым, сине ятка бирмәм. Жарым бул син, моңым бул син, бары миңа дигән ярты җаным, алсу таңым, сине ятка бирмәм. Сине ятка бирмәм, ятка бирмәм. Хөрмәтле дуслар, бездә бүген Татарстанның атказанган артисты Чулпан Әхмәтҗанова, дуслар. Сәлам, Чулпан. Исәнмесез барчагызга. Ничек кәефләр синең? Кәефләр Аллага шөкер, менә кояш та чыгып ала, яңгыр да яуып ала. Барыбер ничектер моңсу әле син, берәр хәл булмагандыр бит, Юк, нинди хәл. Менә бит үзгәрешләр бар. Шуннан да күрәсең. үзгәрешләр бик матур бер час белән килгәнсез безгә кунакка Чулпан. Әйдәле, менә шушы яңалыкларга да күчеп алыйк. Яңалыклар турында нинди җырлар өстендә эш алып барыла? Яңа клиплар көтеләме гомумән? Нинди халәттән син бүген үзеңнең репертуарыңа килгәндә? Яңа әйберләр әлбәттә бар. Яңа әйбер ул онытылган нәрсә дә яңа бит ул. Шулай. Без әллә ничә ел элек яздырган җырларны хәзер менә эшкә кертә башладык. Заманлаштырып, шулай бит. Менә без аны стильдә эшләп. икенче төрле караш белән яңартып җырлый башладык. Һәм менә шуның берсен кертеп җибәрергә теләк бар. Менә, субханалла. Менә күптән түгел, ялгышмасам, Татарстанның халык артисты Шамил Әхмәтҗановка 80 яшь тулды. Шулай бит? Әйе, Аллага шөкер. Юбилей ничек узды? Юбилей бик гөрләп узды. Арча районына аерым рәхмәт. Бар нәрсәне үз өстенә алдылар, чакырдылар һәм әлбәттә Дәүләт җыр һәм бию ансамбленнән башка мөмкин түгел. Һәм алар бөтен сәхнәне ялтыратып, бизәп, чыгыш ясап, әтине кутладылар. Афәрин. Аларга баш иям.
Бик зур рәхмәт. Мин дә башlayayım әле. Әйе. Мәйдан каналы исеменнән. Бергәйбез. Эстрадада менә яраткан, сокланып карый торган артистың бармы синең? Миннән тыш. Синнән тыш дисәң, алайса. Бик яратам Ага, коллегамны Филүсне. шулай. Яшермим. Хатын-кыз образы буларак, әлбәттә, яратам. Зәйнәп апаны мин лекедән бик яратам, һәм ул менә бер вакыт югалып ала дип әйтәбез бит, шулай булып алдым. Менә хәзер Феникс кебек бу бит менә яңадан яшәрде дип әйтәсе килә. Ул менә заманчага да кирип киткән кебек, әмма ул менә үзен югалтмаган һәм бик индивидуаль җырчы булуы менә Замана белән бергә атлый. Әйе, менә бик җәлеп итә. Сәхнәгә беренче аяк баскан яшьләргә нинди киңәшләр бирер идең? Аларга киңәшем шундый. Артистлар күп, алар арасында югалмас өчен үзеңне һәм бигрәк тә тавышның үзенчәлеген табып аяк басарга кирәк. Һәм гомумән үзенчәлекле җырчы булып калырга кирәк, шулай. Әйе, шуның белән аерылачаксыз. Фәрит, рәхмәт Чулпан, рәхәтләнеп әңгәмә корып алдык. Инде сиңа зурдан зур уңышлар, тагын көтеп калабыз, яңа җырлар, яңа клиплар белән гаиләңә ялкынлы кайнар сәлам бездән. Амин. Һәм әйдәле Мәйдан каналына үз теләкләреңне әйтеп җибәрсәң. Мәйдан каналына шундый теләгем. Авырый күрмәгез. Шулай. Һәм менә шушы каналыбыз быел бит инде тел елы, сез дә беләсез. Безнең шушы каналыбыз чәчәк атып, киңәеп кенә барсын һәм алга зур үрләр булсын. Рәхмәт. Гелмишне. Опа. Хәзер клип дуслар. Yıldızı atılgan
Хит парадыбызда катнашучы яшь җырчы Гөлназ Акбашева турында кайбер мәгълүматлар белән уртаклашасым килә, дуслар. Менә Гөлназ балаларга вокал укыта, берничә уен коралында уйный, рәсем ясарга, биергә ярата һәм хәтта чит телләр өйрәнә икән. Кыскасы, бик тырыш уңган кыз ул безнең Гөлназ. Бүгенге тапшыруыбыз тамам, дуслар. Сау булашыр алдыннан барыгызны да бөек җиңү көне белән тәбрик итәргә телим. Хөрмәтле сугыш һәм тыл ветераннары. Сезне ихлас йөрәктән бөек җиңүнең 76 еллыгы белән котлыйбыз. Сезгә исәнлек, саулык, иминлек телибез. Рәхмәт сезгә, батыр ветераннар. Саклап калган өчен илебез. Мәңгелек дан сезгә, каһарманнар. Тыныч булсын җир һәм күңелебез. Хөрмәтле тамашачылар, мин сезнең белән нибары бер атнага саубулашып торам. Иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй. Пока-пока.